Yüreklerge rəxət bular, garmonda bir oynasam. Dilgəni yol yüreklerini oynay bilip oynasam. Әллә кайдардан килгәннәр гармунчылар күп микән? Халык моңга сусаганны каян белделәр икән? Yılğanın kuyununda nazlana minim oğul. İsimlerin sanap giden Kubır, Şuşma, Hamarbor. Oğulumның tarihına kirip şundum aşkınıp. İstelikler, hatireler kışıp aldı taşkını. Gururlanıp yaza alam bik burunlu avulum. İzgi Bulgar tokumundan bugünkü bu kavimim. Şutay adlı nigiz salgan birinçilerden bulup. İsimi de şundan kalgan Tatarşa Şutay kuşup. Bulgar kişken isim yoktılık nurlu deyip anlatmasın yazganlar bit. Galimler isi kitip. Яңгыраулы әйтелешең күз яуан бит алырлык. Касып кыруларыңны әйт, бар дөньясы танырлык. Ташчыларың, мишчеләрең тирә яктадан тоткан, балта белән шаккаттырган, авылдан чыккан остаң, батыр ирләр туган синдә. Булатов, Васил кебек, укымышлы галим халык, Гарифҗановлар кебек.
Тукайымның бүләген дә синең улың яулады. Салих улы Харис хәзрәт динне фәнчә раслады. Кырларында гөрләп үсә, игеннәрен сыгылып. Иге белгән көчле рухлы егет кызларың булып. Баш-башыңда ике шишмә, Хыдайдан бүләк кеби. Берсе аның Таң исемле, икенчесе Кыйбла ди. Таң аткан яктан киткәне тәнгә сихәт бирәдер. Кыйбла якка акканыңнан рухи байлык иңәдер. Төн ягыннан биек тауы салкын җилдән саклыйдыр. Татарстан шиге булып, Тукай теле яклыйдыр. Диненә дә тугры калып, Хыдайга башын игән. Түбән очта, югарыда Аллаһ йортлары иңгән. Күкләргә ашкангамы, Раббысына азан әйтеп, алдына баскангамы, гөрләп яшәп килгәндер дин. Һич шиксез уем шундый. Тап төшерми яңа буын, бүтәнчә яшәп булмый. Biz Татар milletinin киләчәге шундый дәүләттә яшәүебез белән горурланырга тиешбез. Киләсе җырыбызда Татарстаныбызга багышлана. Алмаз Вафин башкаруында «Мин яратам сине, Татарстан» җыры. Yaratam seni Tataristan, o dağların ışını yaratam.
Tuatlar delişini yaradan Şahitke ergendirişin Tuatlar delişini yaradan Adaşlardan kurbanlarmışın Tuğaylarmışın yaradan Tuğayların seyleşlermişin Şerillerin yaradan Tuğayların seyleşlermişin İlhamlarmışın yaradan Bütün Tatar dünyasında Tuğan günün bilgilep öteler. 21 fevral Halkara Tuğan Dil Günü olarak bilgilenilip öteler. Her kişinin birinci günden toplay başlayan hazinesi ol Tuğan Dil. Her millet kişisi için en matur, en kadirli dil özünün Tuğan Dili. 2021 yıl Tataristan Respublikasında yaşavşı halklar vakillerinin Tuğan dilin, medeniyetin hem hırıf adetlerin saklav hem üstürü, Respublikamızın köp milletli halka birdemligini nığıtı maksatlarında Prezidentimiz Rüstem Minnikhanov tarafından Tuğan diller hem halklar birdemligi yılı deb ilan etildi. Hem hazır sahnemiz türüne Leysen büyü türkümü kızların şakrabız. Papuri. Rahim etiniz kızlar.
Исәнмесез, хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм кунакларыбыз. Менә бүген шундый матур, мәгънәле, эчтәлекле кичәнең шаһиты булуыма мин бик шат. Бүген хөрмәтле кунакларыбыз тарафыннан бик гыйбрәтле, бик кирәкле, бик тирән мәгънәле сүзләр әйтелде. Мин инде туган телләргә тукталып тормыйм, аларның әйткән сүзләреннән соң. Ләкин минем туган телләр белән бәйләп үзебезнең мәдәниятебезгә тукталып китәсе килә. Безнең районыбыз күп милләтле район. Районыбызда удмуртлар, татарлар, марилар, руслар һәм башка бик күп кенә милләт вәкилләре дус, тату, бердәм булып яшиләр. Без инде барлык хезмәт юлында, шушы сәхнәләр турында үзебезнең дуслыгыбызны, үзебезнең телебезне, үзебезнең байлыгыбызны чагылдырабыз. Бергә хезмәт итәбез, бергә җырлыйбыз, бергә күңел ачабыз, бергә матур итеп яшибез. Һәм инде менә быел президентыбыз тарафыннан игълан ителгән туган телләр һәм милләтләр бердәмлеге елы. Ул безнең көндәлек тормышыбызны, көндәлек хезмәтебезне чагылдыра торган ел. Бик мәгънәле ел, бик уйланыла торган ел һәм инде безнең киләчәгебезне хәл итә торган ел дип исәплим. Районыбызда бу елны без бик тантаналы рәвештә, бик матур итеп 5 февраль көнне ачып җибәрдек. Һәм безнең бүгенге көнгә кадәр шушы ел кысаларында бик матур чаралар үтеп килә. Әле менә күптән түгел генә район мәдәният үзәгендә шушы ел кысаларында, туган тел елы кысаларында бик матур зон бәйге үткәрдек. Моңлы телем, нурлы телем, туган тел дип аталган. Ул безнең инде 5 зонада үтте һәм аның йомгаклау туры 19 февраль көнне үтте. Һәм безнең анда 52 номер 100дән артык кеше катнашты. Барлыгы район күләмендә 400дән артык үзешчән сәнгать осталары районыбыз сәхнәләрендә чыгыш ясадылар. Шулсы куанычлы. Һәр милләт үз телендә матур итеп сөйләшә, үз телендә матур итеп чыгыш ясый, җырлый, күңел ача, үзенең фикерләрен бирә ала. Туган телебез ул безнең байлыгыбыз һәм ул безнең киләчәгебез. Бу мәгънәле сүзләр кат-кат, кабаттан-кабат әйтелсә дә, ул безнең тормышыбызның бизәге булып калачак. Шуны өстәп әйтәсем килә. Авылларыбызда туган тел, телебез, милләтебез саклана. Бер кайчанда ул бетмәс. Ләкин менә шунысы әз генә күңелне авырттыра. Без шушы авылларыбыздан чыгып киткәч, районыбыздан чыгып киткәч, без инде үзебезнең туган телебезне әз генә узабыз.
Олай түгел дип әйтәсегез килсә дә, бәлки кемдәдер шулай дип уйлый, ләкин бу шундый күренеш. Һәм инде барыбер кеше кая гына барса да, нишләсә дә, нинди генә очракларга юлыкса да, ахырдан ул барыбер үз теленә тугрылыклы, үз милләтенә тугрылыклы кеше шәхес булып калыр дип ышанып каласы килә. Инде бүгенге кичәгә килгәндә, кичә бик җылы, бик мәгънәле, шушы кичәдә без инде үзебезнең нәниләребезне, урта буын кешеләрен, өлкәннәребезнең чыгышлары белән бик матур, бик күңелле, күңелгә сөенечле рух алып кайтып китәрбез дип ышанам. Мәдәният ул безнең телебезне генә түгел, милли байлыгыбызны, рухыбызны да чагылдыра торган өлкә. Һәм инде без мәдәният хезмәткәрләре үзебезнең хезмәтебезгә, милләтебезгә, рухи байлыгыбызга тугры булып, гореф-гадәтләребезне саклап, матур иттереп яшәрбез дип ышанып калам. Һәм инде мөхтәрәм кунакларыбызга үзебезнең мәдәният бүлегеннән әзерләнгән рәхмәт хатларын тапшырып китәргә рөхсәт итсәгез иде. Milli гореф-гадәтләребезне саклауда, милләтебезне, туган телебезне үстерүдәге хезмәтләре өчен филология фәннәре кандидаты, Казан Федераль университетының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбенең фән эшләре буенча декан урынбасары Юсупов Айрат Фаик улына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук филология фәннәре докторы, Казан Федераль университетының татар әдәбияты кафедрасы профессоры Юсупова Нурфия Марс кызына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук доцент, физика-математика фәннәре кандидаты, Казан Федераль университетының билингваль һәм цифрлы белем бирү кафедрасы мөдире Галимҗанов Әнис Фуат улына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук Казан шәһәренең 90-нчы номерлы гимназиясының туган тел һәм әдәбияты укытучысы Габделхакова Гөлчәчәк Рашид кызына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Шакиров Данис Фәнис улына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шудай авылына, аның искиткеч табигатенә багышлап язылган күп кенә шигырьләр авторы Галиев Вазих Галимулла улына олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Авылдашлар бик зур рәхмәт дияме. Минем шигырьләрне тыңлагач, шундый бүләкләргә лаек булган инде. Сезнең өлешегез зур монда. Бик зур рәхмәт. Авылдашлар бетиңә. Чөнки әлеге авылда инде мин 15 елдан артык, шуңа күрә авылдашлар бетергә хакым бардыр. Безгә кушылып, шуны әйтәсе килә. Кемдер авылдан чыгып киткәч телен югалта, кемдер динен югалта, кемдер югала, кемдер гуман алганда үзен югалта дип әйтгәндә. Ләкин мин үзем шул ишлеккә туры килдем. Биредә мин татар әдәби телен дә өйрәндем, чөнки мин мишәргә. Динемне дә сакладым. Киләчәк буынга дип әйткәндә мирас калдырырлык тәрбия, гореф-гадәт һәм башка матур милли күренешләрен дә алдым. Шуңа күрә сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Әгәр дә мондый татар авыллардан бар икән, алар әле тагын яшиләр икән, аларны яшәтә торган шундый күркәм халык бар икән, димәк безнең киләчәгебез, динебез дә, телебез дә, милләтебез дә әле яшәячәк. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Зиятдинов Ринат абыйны чакырабыз. Рәхим итегез.
taşları kulübüz saydık İdil kamışlarına İriten sana benim ayağım taşları Avulumuzun ülken tayançısı, Talyanda oynayışı, hizmet veteranı Naqib ağay Şemsettinov'a sözünü veririz. Rahim hizmetçileri. Şimgit'in kadirli etiyeni, Ebi babay sözlerin biz en evveli tuğan dilde eytemiz. Tuğan ilimizin, tuğan jirimizin kadirli buluğun biz en tuğan dil aşatıyabız. Hazır sahnemiz türüne Almaz Bayhın'ı birge şakrası kile. Bu jir indi bizden Şutay ağlının gimni bulup yankırasıdır. Şutay'ın ağlı jiri.
Müşkeler dülgüre şunu da yürgende kuglim Bağlaşakta yürgüre canına yakın tuğan avlım Saf şişmeli şuktayım Baykan şakta karşı ola Nur şaşık neşik kayım Durda taravlı Oynab özgen igizim Eni tuğan yırttı Hiç bitmez sağını sızı Canına yakın tuğan avlı Saf şişmeli şuktayım Baykan şakta karşı ola Nur şaşık neşik kayım Canına yakın Saf şişmeli şuktayım Baykan şakta karşı ola Nur şaşık neşik kayım Baykan şakta karşı ola Nur şaşık neşik kayım
Уйларның да иң яктысы синдә генә. Туган илнең, туган телнең матурлыгы якты илһам бирми икән кемгә генә. Кайчагында адашкандай булам да мин, уңлы-суллы шәйләмичә йыглам димен. Туган телем балкытты да барыр юлны, күз алдымда ярылып ята кыйблам минем. Biz туган телгә багышланган әдәби музыкаль кичәгә җыелдык. Ана телебезгә булган мөнәсәбәтебезне, улы ихтирам хисебезне җыр-биюләр, шигырьләр аша белдерәбез. Туган телне ничек яратуыбызны да шушы минутларда дәлилләрбез. Кичәбезне сиңа багышлыйбыз. Бөек татар теле, анам теле. Кемнәр генә сиңа сокланмаганда һәм мактау җырлары җырламаган икән. Кемнәр генә синең ярдәмеңдә дөньяны танып белмәгән һәм үзенең уй-хисләрен башкаларга сөйләмәгән икән. Хәзер сәхнәбез түренә янәдән үзебезнең кызларыбызны Ләйсән бию төркемен чакырабыз. Бас әле.
Рәхмәт, кызлар. Шуңа күрә халкыбыз туган тел турында иң татлы тел туган тел, анам сөйләп торган тел дип әйткәндер. Ана теле аша үзләштерелгән белем һәм күнекмәләр хәтердә гомер буе саклана. Ана сүзе йөрәккә үтеп керә. Чөнки кечкенәдән өйрәнелгән ана теле кеше йөрәген шигърият белән генә сугарып калмый. Аның күңелендә милли горурлык хисләре дә уята, рухи ләззәт алу мөмкинлеге дә бирә. Хөрмәтле тамашачылар, шушы минутларда рухи ләззәтне татыр өчен нәфис сүз остасы Нургалиева Фидания апага тапшырабыз. Туган авылым. Абдулла Тукай, туган авыл. Тау башына солынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы, тәмен белән, шуңа күрә сөям, җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әввәл Коръән аятен укыган. Шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне, ничек михнәт, җафа чиккән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам,
Қойда тұрсын, нишлесем де, хәтеремдә мәңгі қалар туған жерім. Мырзая ансамблін шақырабыз. Үз илімде. Aziz görüp, tuğan dil deyip can atıp, yaşayılı dünyasında tuğan dilini yaratıp, eminim canday kadirli, iyi жылы, tiri dilim, kaygılar dili tügülsin, şadlıklar dili bugün, tek senin yerdemin bilen, tek senin sözler bilen, uyların yürekkeyimden dünyaga ayta bilem. Hürmetli kilgen konaklar, менә шушы минутларда туган тел күңел көзгесе дигән кичәбез ахырына якынлашып килә. Әйдәгез әле, менә шушы тантаналы матур минутларда бөтенебез бергә турып басып, үзебезнең туган телебез җырын бергәләшеп җиткерик әле, бергәләшеп җырлап алыйк әле. Һәм шуның белән үзебезнең кичәбезне
матур нотада тәмамларга насыйп булсын. İtuğamdır, imadurdur, erkemel kemlendir. Dünyada bu nerse bildim, sin doğandır arkalar. Dünyada bu nerse bildim, sin doğandır arkalar. İngelik bu dilbilen, erken bişekten diregen, anları dinler boyu, erken hikayen siregen. İtibarınız için bir zor rahmet. Yarlı kanı biluzem hem ekkemen gemle gıdan. Yarlı kanı biluzem hem ekkemen gemle gıdan. Hürmetli yoldaşlar, bilgen konaklarımız. Bugün Şutay'da beyram da beyram. Eline tuğan til kişesi. Tuğan tilimiz. Bu tuğan tilimizin tomirlari şundan da avullarga barıp tutaşar. Şuna göre avullarımızı yaşatsak idi. Onlarını yaşatsak idi. Ola tabada şunday motor itip yaşasak idi. Şundan da bu yönelişte bizim avulumuzda, жерligimizde көп güneşler boşkarıla. Яңа объектлар төзелә, яңа йортлар төзелә, спорт объектлары калкып килә. Һәм инде бүгенге чаралар менә шушы бара торган эшләрнең чыннан да ачык бер мисалы булып тора. Нинди матур спорт бәйрәме, туган тел бәйрәме, барыгызга да бик зур рәхмәт белдерәсем килә. Һәм инде безне хөрмәт итеп кайткан авылдашларыбыз, кайткан дип әйтәм, килгән дип әйтәм, алар безнең авылдашларыбыз, мөхтәрәм Казан кунакларыбыз. Сезгә барыбыз исемнән дә улы рәхмәтемне җиткерәсем килә. Безне хөрмәтләп кайтканыгыз өчен, безгә шундый матур сүзләр җиткерәгез өчен һәм бүләкләрегез өчен матур итеп җырлаган артистларыбызга шулай. Бик зур рәхмәт барыбыз исемнән. Бик матур күңел Һәм инде күреп торасыз, монда һәркем бер үк максат белән күзләребездә шул туган тел укыйбыз барыбызда. Һәм шуңа күрә менә кичә дә ничек матур бердәм булып барлыкка килде. Барыбыз да бердәм булып, бергә булып, шулай булса туган телебезне сакларбыз, якларбыз. Һәм инде
Тағын зур рахмат білдіресім келе. Шушы кеше үшін тырышып берген, әзірлеген, өзішчен сәңгәтті қатнашушы артистларымызға. Бек зур рахмат Sevgiye vakıtı hamidimizge kabat tutulay batı edip şurası versildi. Rəhmət var.